сәгатьтә хөрмәтле минем Туган тел телеканалының тамашачылары, эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина, сезгә ялкынлы койнар бәйрәм сәламнәремне юллыйм. Әйе, дусларым, яз мизгелләрендә традициябез буенча без инде Туган тел телеканалының туган көнен билгеләп үтәбез. Бүген шушы эксклюзив кече масштаблы тамашадан мин инде тапшыруымның беренче бүлеген сезгә бүләк итәргә керештем. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Күтәренке, позитив, кайфләр телим сезгә. Хәйрле сәгатьтә безнең артистларыбыз инде һәрберсе үз эше белән мәшгуль. Әйдәгез әле тиз генә улардан һорашып сыгай хәлләр ничек икән. Айгөл, хәлләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер шәп. Бүген һин бит инде балалар белән рәхәтләнеп эшләясәк, беренче улың рәхәтләнеп бүген сәхнәлә катнашасак. Ничек кәефтәре? Курыкмаймы? Үзеннән сорыйга әле курыкмыйсыңмы, улым? Юк, курыкмыйм. Теге җаваплы, шундый теге барысына да төпләп әзерлән. Айваз алмазмыш. Айваз молодец. Айваз молодец. Булай әйбәт кәефтәрең, әйбәт. Әйе. Сәхнәгә сыгырга курыкмыйсыңмы? Юк, курыкмыйм. Хәйрле сәгатьтә безнең легендар композиторыбыз Ризван Хакимовтан һезгә кайнар сәлам. Кәефтәрегез ничек бүген концертта? Яхшы. Хаккида гына җигендек бүген. Бүген әллә канатланып тагын берәр яңы йыр язып ташларыгыз микән? Белмим. Ничек булар? Алла бирһә илһам биргәс шәйбит. Әйдәгез, рәхим итегез. Бүген без һезне көтүп алдык. Хөрмәтле дуслар, безнең инде монда Казан кунаклары килеп җиттеләр һәм хатта Мәскәүдән дә кунаклар бар. Әйдәгез әле уларның хәлләрен белешәйек. Ничек кенә юлда килеп җиткәннәр икән. Гүзәлия, һаумыгыз хәйрле сәгатьтә. Хәерле кишләр. Ничек хәлләрегез, ничек кенә килеп җиттегез? Рәхәт, шундый матур гына килдек, шундый яңгыр да булды, кояш та каршы алды безне. Уфа шундый көтеп алды кебек безне. Әлбәттә, Гүзәлиянең бик йырдарын яратып тыңлайбыз һәм инде ошо концерттан һоң тагы ла илһамланып, тагы ла матур йырдар иҗат итүен көтеп калабыз. Әлбәттә, менә Туган тел концертына килгән сайын юлда уже яңа җырлар туа, дуслар. Яңа җырлар, матур җырлар, дәртле җырлар. Әйе. Һәм инде артистлар һез инде сиратка басыгыз, чөнки Гүзәлиянең бик матур йырлары, тәмле йырлары тиз генә осала китә. Шулай булсын, очсын, китсен, язылсын. Сез дә безне илһамландырып торасыз менә шуның матур чараларыгыз белән. Рәхмәт сезгә дә, бик зур. Туган тел, с днем рождения! Сәлам барыгызга дагын. Без бүген бик матур тапшыруда Туган тел телеканалының туган көнен бергәләп бәйрәм итәбез. Һәм минем каршымда гаҗәеп матур уңган булган Ризат Рамазановның тормыш иптәше Зинира Рамазанова Карайдельская. Зинира, хәерле кичләр, хәлләрегез ничек? Хәерле кичләр. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, туган якта тагын да рәхәтлерәк, тагын да күңеллерәк. Кәефләр яхшы икән инде күренеп тора. Гомумән Туган тел телеканалы сезнең өчен ул нәрсә? Туган телне сез Казанда карыйсызмы? Бәлкем Башкортстанда гынамы? Җирдә карыйбыз, менә без гастрольләрдә дә бик күп йөрибез, Сибир якларында да. Кайда гына булсак та Туган тел каналы белән без һәр вакыт бергә. Озын гомерле булсын, исән-сау эшләсеннәр, бергә дус, тату булып эшләргә яссын. Хәерле кичләр, хәлләрегез ничек? Хәерле кичләр, хәлләр шуһатлы яхшы, үзем дә аптырап торам. Туган тел телеканалы дигәч сезнең күз алдына нәрсә килә? Гомумән Туган тел сезнең өчен нәрсә ул? Туган тел телеканал дигәч һәм гомумән Туган тел минем тормышым, язмышым, чөнки Туган телнең беренче атнасында мин эшкә килгән идем, һәм анда киткән юк әле, һаман да Туган тел белән. Шуңа күрә Туган телнең бәйрәме ул минем үземнең махсус туган көнем кебек. Менә хөрмәтле дуслар, Туган телне күрәсегез килсә, менә шушындый яшь, һәрвакытта шундый интеллигентный, һәрвакытта шундый матур итеп алып баручы кебек, безнең Туган тел телеканалыбызда шундый. Рәхмәт сезгә. Сиңа килешә алып баручы булырга. Хәерле имин кичләр. Концерт башлануга берничә мизгел генә калды. Бар эшләр тәмам. Хәзер инде башкарып чыгасы гына. Олия, без нәрсәләр эшлибез хәзер? Менә дипломнар әзерләдек. Шуларны барсында бирәчәкбез бүләк итеп.
Ки бүгенге концертның үзенчәлеге шунда без мәртәбәле шәхесләребез, композиторларны һәм шигырь язучыларны чакырдык. Әгәр дә безнең шагыйрьләр шигырь язмаса, композиторлар көй иҗат итмәсә, җырлар булыр иде микән? Да, начинаем, мы готовы. Олег на месте диделәр дә. Күрәсеңме? Сейчас мальчик. Фәрида апа, юк димәгез, бер генә сорау. Менә шушындый гүзәл булырга, шушындый фигураны сакларга сез ашамыйча торасызмы? Ничек ашамый торып буламысың ул? Юк инде, мин Аллага шөкер рәхәтләнеп ашыйм, теләгәнчә ашыйм, үзем яратканнарны ашыйм, бигрәк тә камыр ашлары ашыйм. Шуңа күрә мин антыйны ашаудан тыелганым юк. Ну, ярый, алайса дөресен әйтегез. Сез менә шушындый фигураны ничек саклап тотасыз соң ул? Саклап буламыни ул? Ходай Тәгалә бирсә бар, бирмәсә. Димәк, бу Ходай бүләге. Әй, Аллага шөкер. Әтиянең бүләге, Ходай бүләге. Фәрида апа, тагын бер генә сорау. Менә бүген туган теленең иң зур концертларының берсе, бездә 2 зур проект бар. Ул әлбәттә туган теленең туган көне һәм безнең милли премия. Бүген ел башындагы зур премия, зур концерт. Ничек сезнең кәефләрегез менә бүгенге концертка килгәч һәм сәхнә артындагы коллегаларны күргәч? Ой, сагынышканбыз барысы белән. Шуңа күрә туган телгә бик зур рәхмәт. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Туган телдә эшләүче барыгызга да туган телне саклап, шушы моңнарыбызны саклап яшәгән өчен сезгә, халык белән безне очраштырып торган өчен рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең бик әзерләнеп көтеп алган, сезнең дә яраткан каналыгызның туган көн тантанасы башланып китте. Изге сәгатьтә хәйрия ниятте. Хәзер инде сезгә залдагы мөхитне күрсәтәм. Киттек бергәләшеп, анда миңа калса бик кайнар тантана. Туган тел телеканалының 16 яшьлек концертын безнең яраткан сүзнең сөйгән Рамазановлар дуэты кыздырып башлап җибәрделәр, дуслар. Инде алары сәхнәдә барырга килүләре мизгелләреннән башлап, тамашачылар җылы матур кышларын инде жәлләми бүләк итә башладылар. Кушылып җырлап та утыралар хәтта ки. Сине хакта уйладым, эй түрендә кош сайраса, бәхетемә юрадым. Уйладым шул Беренчеләрдән булып үзләренең ялкынлы энергетиклар белән башлап җибәрделәр безнең туган тел телеканалының туган көнен яраткан безнең Рамазановлар хәерле кичләр, котлыйбыз сезне бәйрәм белән. Бәйрәм белән барчагызны да дөрестән дә бик күңелле, бик рәхәт. Әле беренче булу тагын да дулкынландыра икән, әйме? Борчылдык. Ничек башлап җибәрәсең, шулай китә ди. Менә уже тамашачылар кызып киттеләр. Ул синең шундый эффектны чыгыларың, Роза. Ой. Мин аны нәрсә күргән идем. Без суквандык сиңа. Рәхмәт инде. Зинира, мине Ризат шул хаты куәтләп торды сәхнә артында инде. И көчләр биреп тор, рәхмәт инде Ризат. Шундый ой. Белә инде чөнки миндән аңа көч биреп торам. Алай да менә ул күренеп тора сезнең шушы гармония икәнлеге, әйме гаиләгезгә субханалла, машалла, күз тимәсен. Алай да кем сезнең бер-берегездән ныграк хәстәрлекли? Кайсыгызда күбрәк ул? Нидер, хатын-кыздар чөнки киемнәрне иртә белән киегәндә нәрсә киясең, нәрсә кая итәсең. Ну миндә дәгән бар инде, чөнки ул гына хәстәрләсә, мин аңа отдача булмаса, ул авай булмаса. Концертларны оештыручы, без кайда кунабыз, нәрсә ашыйбыз, ул хәстәрле Ризат әйме. Ә мин инде без нәрсә киябез, тәртип, опрятность дигәндәй калганы инде. Икебезгә бүленгән, без аны һәрберебез беләбез. Гаиләдә шулай барга тиеш бит инде ул. Ну утырып ашавын бергә ашыйбыз. Ул әзерле, мин ашыйм. Без бергә яклыйбыз дигән. Бармы ниндидер менә һичшиксез бозырга ярамаган кагыйдәләр сезнең гастроль вакытында, гаиләдә иде? Һичшиксез бозырга ярамаган. Жумаган киемне кимәскә дип беләм инде мин чисталык ягыннан. Әйе, дөрестән дә ул бит инде тәртип бөтен нәрсәгә ягылган. Мин әйтәм инде, менә шушы әйбереңне алган җирдән куйсаң, аны җыйштырасы да юк, теге барыбер эше әзрәк була. Бөтен нәрсә гомумән сәхнәдәге безнең иҗаттагы шушы менә тамашачы күргән матурлык, ул бөтен нәрсә тәртип булырга тиеш. Ул бит өйдән башлана. Нигездән әйме, менә без кичкенә вакытта баланы ничек тәрбиялисең, шулай була диләр. Без инде шушы өйдәге тәртипне булдырырга тырышабыз һәм сәхнәдә дә ул барыбер тамашачыга күренә. Туган телнең туган көне булгач, бүген менә туган көннәргә дә бераз гына басым ясап китәсе килә. Сезнең гаиләдә туган көннәр менә кемнекен сез мотлак рәвештә
Тик обязательно дивизияннан нарушаем. Әйе, Башкортстанда кулланыла торган сүз ул, татар сүзе булса да, менә үткәрергә тиеш. Ә кемнекедер инде үтә дә китә, менә аңа теге кеше кунаклар килмәсә дә ярый, килсә дә ярый дигән кебек. Безнең кунаклар килү килмәүдән түгел, безнең бит инде менә без еллар буе теге күп балаларны күрмичә торабыз. Без инде минем туган көнгә ризатка әйтәм инде, концертлар куйма, балаларныкына концертлар куймыйк әйтәм. Чөнки ул бит инде гомер бәйрәм, алар көтәләр, менә әнине котлык, иштән торбалар әзерләнәләр, әтиләре белән шарлар, кабартып, шешкәләр алып куеп. Ә безнең Ризатның туган көне ул бигрәк тә бәхетле. Һәр вакытта Башкортстанда Уфа концертларына туры килә. Быел инде 35 яшьлек юбилей. Шуңа күрә пирамида концертлар залында. Ясаташ дусларыбызны чакырып дип әйтик, инде кемнәрнең гастрольләре башламаган, чөнки концертлар чоры бит инде җәй көне түгел, шундый бер 35 яшьлеккә иҗат юлына дип әйтик, инде шундый бер юбилей штрафы иде ала бирсә, шуңа күрә Роза сезне көтеп калабыз. Сезнең камералар тапшырулар белән. Рәхмәт сезгә Туган тел каналының туган көнен кадерләп, хөрмәт итеп килгәнегез өчен яратабыз сезне. Бездә Туган тел телеканалын дөрестән дә котлыйбыз. 16 яшь әле бик күп тә түгел, аз да түгел, ләкин шушы 16 ел дәврендә Туган тел телеканалы бик үсте. Карага рәхәт, иҗатташ дусларыбыз. Безнең яратып әйткән сүз бар. Телевидение белән халыкара тамашачы арасында ул күпер, шушы күперебезне кыбылсын, аерылмасын, бергә булыйк, бердән булыйк. Туган телдә бергә булыйк. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, рәхәт, матур тормышларда гына матур итеп яшәргә язсын. Туган көнең белән, Туган тел. Туган тел телеканалының проектлары вакытында сәхнә артында һәр вакыт бик шундый ялкынлы, үзенчәлекле, җылы тантана мөхит итә дусларым. Монда инде безнең оештыручыларыбыз, алып баручыларыбыз, артистларыбыз, аларның биючеләре, музыкантлары барысы да мәшгиле үзләренең эшләренә әзерләнәләр, җыйналар. Туган телең белән. Канатларың аерылмасын, сагышланган чакларда. Мин көтәрмен сине эзләп, кошлар очкан якларда. Туган тел, туган көне белән. Я хочу пожелать, самое главное, успехов и процветания. С днем рождения! Мин сагындым сине, бик сагындым. Синдән шулай көттем мине. Шаулап гөрләп дәвам итә Туган тел телеканалының туган көне дусларым. Сезнең каршыгызда үзләренең матур дуэтлары белән әле яңа гына сәхнә артына чыктылар. Инде Артур Минхажев һәм Гүзәлия. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән барыбызны да. Хәерле кичләр, без сезне котлыйбыз бәйрәм белән шулай ук. Рәхмәт, Туган теленең туган көн тантанасы менә сәхнәдәге энергетика, залдагы энергетика ничек булды бүген сезгә? Менә әйтеп бетергесез, бу шул кадәр көчле, шул кадәр рәхәт. Чөнки анда менә залда утырган һәрбер тамашачы, алар менә рәхәтләнеп килгәннәр шушы матурлыкны, шушы матур җырларны, туган телне котларга дип. Шундый җылы публика, рәхәт инде. Менә мин юлны да оныттык, арганлык та онытылды. Шу хәтле җылы каршы алдылар, рәхмәт бик зур. Сезнең телеканалга зур рәхмәт. Сез безне илһамландырасыз, сез безне үстерәсез, канатландырасыз. Менә шундый бүләкләр белән. Рәхмәт үзегезгә булганыгыз өчен. Артур Минхажев, Гүзәлияның дуэтлары аеруча эксклюзив, аеруча тәмле. Артур белән сез кемнәр белән тагын дуэт башкарганыгыз булды? Әллә Гүзәлия бердән-бер башкаручымы сезнең белән? Юк, дуэтлар башкардым дуэтларны күп кеше белән. Әмма ләкин иң матур җырлар бүгенге көндә мин уйлыйм Гүзәлия белән без башкарабыз. Мин тагы бер кабат әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт дип Гүзәлиягә, дөрестән дә бүгенге көндә бик матур җырлар иҗат итә. Гүзәлия, инде сезне беләбез, сез бик күп артистлар белән дуэт башкарган кеше, ә менә Артур белән дуэт башкару башкалар белән башкарганга караганда нәрсәсе белән аерыла сезнең өчен? Ну, дөресен генә әйткәндә, мин Артур белән килешәм. Мин Артур белән җырлаганда рәхәтләнеп җырлыйм. Безнең җиннәр туры килә, энергия туры килә. Безнең музыкаль менә вкус та бер төрле. Шуңа күрәдер инде ул. Менә җырлар ничектер без бер-беребезне тулыландырып торабыз дип уйлыйм мин. Гомумән менә дуэтлы чыгышлар, алар шулай кеше буларак та бер-береңне үстерергә ниндидер йогынты ясыймы? Әлбәттә, чөнки именно сәхнәдә бер-береңне ишетә беләсең, күрә беләсең, тыңлый беләсең һәм сизә беләсең. Менә аннан да яхшырак әйбер юк артистка. Сәхнәдә менә шуны кырын күзең белән генә күреп, аның нишләгәнен күрүен.
Şuna göre bu biz zor bäxet. Benim şunu әйтәсе килә. Яшәсен туган тел. Яратабыз сезне. Рәхмәт сезгә. Мин истисем килә. Менә без Артур белән җырлаганда мин үземне шун мәгънәсендә хатын кыз итеп хис итәм. Чөнки ул мине шундый матур итеп преподносит. Ул үзен менә алга чыгармый, ул мине күрсәт менә. Сезнең менә буйсыннарыгыз, энергетикаларыгыз чынлап та менә барысы да туры килә. Шушындый матур дуэт булып сәхнәләрдә чыгыш ясарга без сезне башка бәйрәмнәребездә дә көтеп калабыз. Һәрвакыт сезне күрергә шатбыз. Артур Минхажев, Гүзәлия булды сезнең каршыгызда, дуслар. Хәлләрегез нигез апа? Әйбәт, яхшы, нык. Менә мине интересен икәндә, үземнең сторис бар да, статус бар да, сезнең белән видеоларны куйгач, халык бик яратты. Гомумән менә тамашачы мәхәббәте дигән номинация була бит. Мин мәсәлән менә тамашачы мәхәббәтен ул сезгә бирерим. Менә ничә еллар шундый матур җырлар тудыру. Ул бит менә җыр тудыру мәсәлән, аны алдыңдагын бирү түгел. Аны үзең аша үткәрергә кирәк. Гомумән сезнең менә шушы ничә тистә елларга матур җырлар язу, аның сире нидә? Сире фақат халык белән бергә эшләүдә. Мин 20 елга якын радио хезмәтендә шул хәтле якын булып, халык белән халыкның ни теләгәнен, халыкның туган телдә нинди тәмле сүз әйткәнен, кырларында басып торып, якынлашып, алар белән аралашып, яшәп сугыш арты балаларыннан, теге заманнардан ук менә шулай килде җыелып. Аннары сезнең кебек артистлар белән, сәнгать әһелләре белән эшләү, күңелләрегезгә керә алу, сез безнең күңелләргә керә алу, бигрәкләрдә матур җырларны тудыра. Шуннан менә Зифапа, без инде сезгә интервьюларда күп бирмәсәк тә, мин барыбер сизәм, сездән инде менә кешене аша белү, психология ягына сәләт бар мәсәлән. Ул бөтен кеше белән дә сөйләшәсе килми, серләрен ачып, сез ничектер җайлы гына теге шомагын әйтеп, матур итеп үзегезнең фикерегезгә артистны иртә беләсез. Бүгенге секөндә мәсәлән менә парлы эшләүчеләр, парлы дуэтлар гомумән күп бит инде. Анда инде дөресен әйткәндә төрле парлар бар. Менә хатын-кыз, мин сезне үземчә уйлыйм, сез бик зирәк хатын-кыз. Гаиләне саклап калу өчен хатын-кызда һәм иратта нинди сыйфатлар булырга тиеш? Иң беренче ират тапкан, ират күрсәткән яхшылык, иратның терәк булган, таяныш булган ягын китмичә, санлап тора торган һәм шуны яклап тора торган, утын сүндермичә, җылылыгын югалтмыйча тора торган кырында хатын кирәк. Беләсезме, иратка хәтта аны әллә ни мактап тору да кирәкме? Иратка шуны менә шушы кабул иткән, шушы халәтеңне күрсәтә белү кирәк. Бу хөрмәт дип атала. Менә бу хөрмәт дигезендә ярату килә. Алар икесе бер-берсеннән аерылып. Безнең вакытыбыз шикле, мин сезнең дә сәгатьләр буе сөйләшерим, ләкин бүген туган телнең безнең туган көне, туган тел телеканалына бер-ике теләгегезне әйтеп китегез әле. Ой, туган тел телеканалына сандугаштыр ул диясем килә. Аның һәрбер өйдә, һәрбер күңелдә, һәрбер йөрәктә кунак булуы, оясы шундадыр диясе килә. Сайрасын, җырлатсын, юатсын, елатсын, тынмасын. Һәр вакытта халык белән безне, сезне якынайтып эшләсен дә, яшәсен. Яшәүгә өндәүче каналыбызга телим узун гомерләр. Үзегезгә дә шушы теләкләр. Рәхмәт, Зифапа. Şeşimni barıdır uremeyesin, күңелемдән ибарын белмисең. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең сагынып көтеп алган шәхесебез, җырчы Фәридә Тимербаева. Ни өчен сагынабыз? Чөнки чынлап та Фәридә апа, эстрадада сез хәзер сирәк күренәсез. Без үзебезнең тамашаларда да сезне сагынып көтеп алабыз. Инде чыгышларыгыз берәр кайда күренсә дә шул хәтлек сөенеп, сокланып күзәтәбез. Беренчедән, хәерле кич. Сәламнәр сезгә һәм инде хәлләрегез ничек дип сорыйсы килә. Рәхмәт. Рәхмәт, Роза, бик әйбәт, Аллага шөкер. Сезнең Фәридә инде Роберт абыйны әлбәттә күрәсе килә һәм ул безнең бүген тамашада булырга да тиеш. Кайларда йөреп, ни эшләр майтара безнең Роберт абыебыз. Ничек кенә дип әйтим икән, чит илдә калды, чөнки дә ул самолетта нәйтмәде. Вакытында кайтып Вакытында кайтып җитмә, шул сәбәпле мин бүген бер үзем. Кайсы илдә ул сер булмаса Фәридә апа? Италияга киткән иде. Италия, менә теге ни, туймазыга барып кайтырга уйлаган я дигән кебек кенәем Фәридә апа. Сезнең өчен Италия шулайрак бугай, уйлаймы? Сезнең тормышта кем тынычрак, холыклы? Без икебез дә уттыр минемчә. Кай вакытны ут кырында суда кирәк бит инде. Хатын-кыз гипкирак булса,
ут кырында әзрәк су истәп торсаң, су булганда әзрәк ут истәп торсаң, шул вакытта дөнья кызыграк, минемчә. Миңа калса, бу безнең эстрадабыздагы яшь һәм урта яшьтәге дуэтлар өчен бик тә дөрес киңәшләр булды, чөнки күп бит безнең шундый дуэтлар гаиләдә дә бергә, эстрадада бергә. Сез инде аларга үрнәк, чөнки сез чынлап узак еллар иҗатта да булдыгыз һәм мәхәббәтегезне, гаиләгезне дә шулай саклап киләсез. Фәридә апа, иҗатка кагылышлы сүзләр, сораулар бирәсе килә. Бармы шундый хисләр күңелегездә, менә җитеп-җитми сәхнәдәге чыгышлар, яңа җырлар иҗат итү, кайдадыр барып чыгышлар ясау, менә күңел суры таләп итә, бармы андый хисләргә бирелгән чакларыгыз? Безне алай, Аллага шөкер, чакырып торалар. Иң беренчедән мин менә социаль челтәрләр белән бик теге әллә элекке заман баласы булганга бик дус түгелмен. Шуңа күрә мин бүтән теге кайда булганбыз, кайда ашаганбыз, кайда эчкәнбез, бик барсында теге куеп барганым юк. Бик сирәк очракта гына, сагынганда гына бер онытмасын әле халык дигән кебек кенә кай вакытны куеп алам. Шуңа күрә халык онытмый, Аллага шөкер. Шуңа күрә инде без моның белән бик бәхетле. Иҗатка килгәндә инде иҗатыбыз, Аллага шөкер, әле менә шундый вакыт, җырлар күп, язасы җырларыбыз күп, студияга барып җитәлмибез, вакыт җитми, аранжировкалар ясарга кирәк. Шундый гына менә шундый мелочлар бар әле, әлегесе көндә. 5-6 җырыбыз менә әле язасы хит буларлык җырларыбыз бар дип шундый өметтә торабыз әле. Фәридә апа, без сезне туган телен туган көнендә күрергә һичшиксез шатбыз. Тамашаларыбызда да сезне Алла бирсә күрергә, сезнең шундый искиткеч үзегезгә генә хас булган моңнарны ишетеп ләззәтләнергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм туган тел каналын караучы безнең тамашачыларга бәйрәм уңаеннан сездән инде теләкләрне ишетеп үтәсебез килә. Әлбәттә, без мин инде үзем шатланып киләм туган тел каналына. Шуңа күрә бик зур рәхмәт чакыруыгызга иң беренчедән. Һәм һәр вакыт шулай очрашып торырга язсын. Мин сезне бик яратам. Туган тел каналын мин бик тә хөрмәт итәм. Без аның ачылганыннан бирле әлегесе көнгә тиклем бергә кайнадык җыр казанында. Шуңа күрә бергә кайнарга язсын дип әйтәсем килә. Сәламәт булыгыз, күңел тынычлыгы бирсен барыбызга да, илләребез тыныч булсын. Сау сәламәт булыгыз. Бергә булыйк, дуслар. Татарстан атказган артисты Данир Сабиров үзенең матур чыгышлары белән котлый безнең туган телебезне туган көне белән. Әйе, матур итеп яшик әле җан дуслар белән дигән сүзләренә кушылып җырындагы Данир Сабировның минем инде сезгә дә әйтәсем килә. Хөрмәтле безнең туган тел телеканалының тамашачылары, һәрвакыт бергә бер дулкында булып, бер-беребезгә тугры булып, матур үсештә булып кына яшәргә насыйп булсын. Матур итеп яшигәле җан дуслары, көлеп яшик читкә куеп борчуларны. Данир Исламбаев шулай ук безнең туган тел каналын котлады, матур үзенең чыгышлары белән. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне. Исәнмесез, һаумыгыз, хәерле кичләр. Рәхмәт. Сез дип кенә әйтегез әле, Данир Исламбаевич, сез туган тел телеканалын гомумән яратып карыйсызмы? Караганда яратып карыйм. Гомумән телевизор карарга вакытыгыз бармы дип сорарга кирәк булгандыр инде, лаймы беренчедән. Менә шуңа әйтүем бит инде. Ләккәндә карыйбыз инде. Булай гел юлда һәм дөресен әйтергә кирәк, телевизор карарга бик җаем юк. Күбрәк телефонда утырабыз инде. Шундагы социаль челтәрләрдән, гомумән интернет челтәрләрдән сезгә гөл, үзегезгә кирәкле бит әле юморларны карарга кирәк бит. Әле сезнең Уфада шундый матур гөрләп концертларыгыз узды, үзегез канәгатьме? Күңелегез рухи азыкны ала алдымы? Аллаһка шөкер, шундый гадәттәгечә инде Уфада бик җылы тамашачы. 3 көндә гөрләп узды, заллар тулы булды, тамашачы әдәпле, тәртипле булды инде иң мөһиме. Интерактивларда да катнаштым, минем бит инде гадәти булмаган концерт, барыбер теге тамашачылар белән эшләү, аларны сәхнәгә чакырып, нәрсәләр алардан кабатлату күрсәтү. Әйе, һәм бик актив булдылар. Рәхмәт Башкортстанлыларым. Бик зинчәлекле программа иде. Мин үзем дә шундый карап рәхәтләнеп көлеп утырдым Ярмәкә районында Данирның концертын. Җырчы түгел, юморист. Менә күбрәк юмор кертең бит инде, әйме хәзер Данир тамашачы күбрәк синә юмор көткәнгә күрәдер инде ул. Киләчәктә дә шулай дәвам итәсеңме? Әллә ничегрәк? Менә ниндидер үзеңә нәтиҗәләр ясадыңмы әле? Киләчәктә дә шулай дәвам итәсе булар инде. Быелгы программаны күбрәк ошаттылар. Кай вакыт мине теге бысында җырлыйсы килә, тегесендә җырлыйсы килә. Ну, күпчелек тамашачында җыр синдә Данир, синдә бит юмор булырга тиеш, күбрәк диючеләр күбрәк булды кебек. Шуңа күрә шул 9-10 җырдан артмасын инде, калганы юмор булсын. Гел җырсыз да булмый. Шул җыр арасында бит әле бигүләк кыстырасың. Менә минем концепция шундый инде, монда бөтенесе бергә, бөтенесе.
Bütün yoklап da bit әле аны профессиональ рәвештә тамашачыга бүләк тә итәргә кирәк. Юморында, пародиясында, биюендә, җырлавында, шуңа күрә шундый уникаль шәхес инде ул Данир Сабиров һәм без сезне һәрвакыт үзебезнең тамашаларда күрергә шатбыз. Уңышлар сезгә. Тагын бер тапкыр бәйрәм белән туган телне котлыйбыз бергәләп. Хәзер әйме Данир. Образга карап куйдыгыз берәр әйтәсегез килде бугай. Бу шәмәхәт сөңдәге кас каурыйың бигрәк килешле булган. Рәхмәт бик зур. Данир Исанбай ул үзе миңа матур сүзләр, комплиментлар. Гомумән сез еш әйтәсезме кызларга комплиментлар? Әйтәсең инде бу бит инде энергия. Менә мин комплимент әйтәм дә сиңа рәхәт булып китә. Ши кайф алдым. Сиңа рәхәт булганда миңа рәхәт булып китә. Менә шулай бер-беребезгә рәхәт таратып тикшерергә кирәк инде. Шунсыз булмый никак. Нык дөрес сүзләр. Рәхмәт сезгә. Туган тел каналын караучы тамашачыларыбыз, тәбриклим сезне чын күңелдән шушы матур каналыбызның туган көне белән. Исән сау булык, иң мөһиме һәм инде иң беренче чиратта күп телләр белү ул бик әйбәт. Чит телләрен белү бик яхшы, тик иң беренче чиратта үзеңнең туган телеңне белергә кирәк. Хөрмәтле дуслар, бүген безнең эксклюзив туган көне туган телнең эксклюзив алып баручылар. Менә мәсәлән, Баяновларның улы кызлары бүген безнең концертны алып бара. Аның исеме Мәликә. Гомумән, таныштырып китәсем килә, бик хөрмәт иткән бу талантлы гаилә белән сезнең каршыгызда Башкортстанның атказанган артисты, алыштыргысыз актеры Татар дәүләт нур театрының Айнур Баянов, тормыш иптәше Әлфия һәм инде кечкенә мәхәббәт җимешләре Мирас. Сәламлибез сезне, хөрмәтле безнең яраткан Баяновлар, Мирасик, субханалла. Сүзне инде Мәликәдән башлыйсы килә, чөнки бүген шундый җаваплы эш алып бара, концертны алып бара. Мәликә, ничек кәефләр? Әле дулкынланмыйсыңмы? Синең бит инде беренче чыгышың булды, әйме? Башланганда концертны исәнләштең. Бит син чыгып? Әйе. Тагын әле чыгасың бара бит. Син гомумән курыкмадың да, дулкынланмадың да? Әйе. Курыкмыйсың? Синең бит әле урысча әйткәндә соведущийң, сиңа алып барырга ярдәм иткән егет тәйме, шулай ук талантлы гаиләнең улы Айваз Юнусов. Айваз белән ничек соң алып бару сиңа җиңел биреләме? Әйбәт. Сиңа ошыймы ул? Ничек менә син шундый тамашачыларны күрдең дә меңгә якын. Син бит беренче тапкыр шундый концертта алып барасыңдыр, әйе? Әйе. Курыкмадыңмы чынлап та? Юк. Вот син батыр кыз. Бу батырлык талант кемнән, Әлфия, сездән бирелгәнме? Атаһынан инде, атаһынан. Айнур. Мәликә инде безнең өйрәнгән, ул безнең театрыбызда спектакльдә хәтта Айваз белән уйныйлар, шуңа күрә ул инде детский филармониядә, концертларда катнаша, шуңа күрә аның өчен сәхнә якын, ул бәләкәй чактан ул безнең белән сәхнә артында үсте инде, менә хәзер бәләкәйсерә шулай сәхнә артында үсә, шуңа күрә молодец кызым дип кенә әйтәм. Субханалла. Әлфия, бу иҗат кешеләре белән яшәү авыр түгелме? Еңел түгел инде, еңел түгел. Безнең эш күренмәй, бит сәхнә артында. Тырышабыз, гаиләсен. Әйтергә кирәк бит әле Айнур Баянов, ул бит әле безнең шушы Нур театрын яраткан театрыбызның бигрәк тә инде алыштыргысыз бик күп премьераларда, бик күп спектакльләрдә баш рольне башкара торган актер. Күп вакыты китә бит иҗатка бүләк ителә, сарыф ителә, энергиясе Айнурның. Гаиләсенә каламы аның хәле? Кала инде, кала. Кайткас ул атай була, ир була, театрда гына ул артист. Өйгә кайткас рольләрен онытып, икенче рольгә күсә. Алай булай менә булмадымы соң шундый мизгелләр, ниндидер ролен өенә алып кайтып, һаман шул роленнан уяна алмыйча йөри иде? Репетиция булһа гына. Булай премьеранан һоң хисләнеп кайта инде, ул уйлай, ничек уйнаным икән дип, тегеләй булай карап утыра видеоларын, кешенең яхшы хәлләрен карап утыра, бәлки шулай уйнарга кирәк булды икән дип, самоанализ белән утыра. Була шундый вакытлары. Тормыш буйлап китсәң икән, ике пар йолдыз кебек, нурлар чәчеп бу дөньяга, бик бәхеттән сөйле. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Туган тел телеканалында Сәләт һәм Тургай фестивальләренең авторы һәм алып баручысы Лилия Вахитова. Хәерле кичләр, Лилия апа. Хәерле кич, Роза. Лилия апа, сез менә Сәләт һәм Тургай фестиваленең авторы һәм алып баручысы буларак, әйме бу тапшыруларның, бу фестивальләрнең 9 ел үтеп тә киткән икән бу тапшыруларны алып барганыгызга, әйме? Сез бит инде халык белән эшлисез, үз эшмәкәрләре белән эшлисез, аларны чакырасыз, съемкалар эшлисез, концертлар оештырасыз. Бу эш белән эшләр өчен нинди көч, нинди илһам килә сезгә? Каян аласыз сез бу көчне? Үзем дә белмим, шаккатам шуңа. Космостандыр инде ул. Әле бит әле алай гына җырларда иҗат итәсез. Әйе, җырларда иҗат итәм. Төнне утырам, җырлар иҗат итеп, менә кичә әйттеләр дә җыр кирәк дип, ике җырны утырдым да яздым.
Бер юлы. Сезнең кебек безнең хезмәттәшләр булганда, шундый хезмәткәрләр булганда безнең каналыбыз һичшиксез чәчәк атачак. Туган көнең белән туган тел. Туган көнең белән. Салкынга чыдамыйсың, бер үтүз алмыйм. Тукты күрмә йөрәк туктама. Ашыңны дибәргә, яшине дип яшәргә, сыңлама, сыңлама. Хөрмәтле дуслар, миңа шундый бәхет татыды. Мин бүген сәхнәгә чыгып үзем Рөстәм Галиевны игълан иттем. Сиңа шадым, Рөстәм. Әлбәттә, бик күп чыгышлар ясамаганнан соң минем өчен, чөнки гел сәхнәдә булдык бит инде. Аллага шөкер, бүген чыгу да шуннан да ниндидер дулкандыру һәм теләк белән чыктым. Аллага шөкер. Мин бит әле сине игълан иттем, соңыннан шул шадымы димен. Ныгык шады. Бәлки безгә концертлар Исемне оныткан идем, син миңа напомнил. Онытам ди менә, онытуга килгәндә, син тормышта еш онытасың менә, кирәкле әйберләрне эшләргә. Әллә синең теге бөтенесе теге баш миеңдә, күңелеңдә тезелеп киткән тулы порядокмы? Если синең максатта тора икән, онытылмый ул. Если максатта тормый икән, онытыла, әлбәттә. Шулайрак. Менә алай-болай вакытында нәрсәндер үтәмәсәң, син үзең менә иштән ашап яшәүче кешең бар, теге самоетлар иштән ашыйлар үзен. Бер көн, 2 көн. Потом үз җаема кайтам. Улим да, анализировать итәм дә, урысча әйтмешләй, үз урыныма кайтам, Аллага шөкер. Менә шулайрак. Менә кешеләр нидер сиңа тискәре сүзләр әйтсәләр, критиковать аларны ничек кабул итәсең, Рөстәм? Элек теге җавап бирергә тырышайм, хәзер беркемгә дә җавап бирми, бернәрсә җавап бирмим, чөнки минем үземнең уем бар, үземнең башым бар, кулак салам. Һәрбер сүзгә кулак салам. Выводны үзем эшлим. Җаныштың да, димәк син үзеңнең күңелең белән үзең эш итеп, кешеләрне тыңламыйча, фикерләр йөртеп, нәтиҗәләр ясап яши торган кеше. Мин һәр вакытта, Аллага шөкер, бөтен эшемне дә, бөтен нәрсәмдә уйлап эшли торган идем, эшлим дә һәм эшләячәкмен дә Алла берсә. Шунда гына, потому что һәрбер кешенең үзенең почеркы була. Шунда гына кеше үзенең уе белән яшәсә, үзенең уе белән эшләсә, шунда гына аның эшләре дә барып чыга. Абламыр Рөстәм, синең менә ичке серләреңне рәхәтләнеп уртаклашасың килгән, сөйләшәсе килгән мизгелләр һәм бармы сине аңнардай һәм сиңа һәр вакыт бүлеп сине тыңларга әзер дусларың тормышта? Барлар, күп түгелләр. Күп булырга тиеш тә түгел бит. Түгелләр, күп нәрсәне дә әйтеп тә бетә булмый. Чөнки ул минеке. Ул аныкы да түгел. Аны сөйләп тә аңлатып булмый, аны әйтеп тә аңлатып булмый торган нәрсәләр бар. Бар, әлбәттә, күңелне бушатып аласың, күңелне бушатып алсаң, әлбәттә сиңа рәхәт булып китә, әлбәттә. Рәхмәт кемнәр. Туган телнең туган көне белән котлап нәрсәләр әйтер икән Рөстәм Галиев. Беренчедән, чыннан да яшәсен туган илебез, туган телебез, туган тел телеканалы елдан-ел үсеш ала. Әлбәттә, бик күп алып баручылар, бик күп матур проектлар, матур программалар һәм матур тамашалар үскәннән үсә, урынында тормый. Бер кашында урынында тормасын, үсергә, бергә яшәргә насыйп булсын Алла берсә. 26-сында, 36-сында, 46-сында, 56-сында, 66, 76, 86, 96-сында бергә уздырыйк, дуслар, сезнең белән. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда 16 ел Туган тел телеканалына тугры хезмәт иткән безнең алыштыргысыз алып баручыбыз Айгөл Габдуллина. Һәм менә яңа гына әле мин аны шулай ук сөйләп чыктым сәхнәләргә, кастингка килеп, беренче көннән үк шунда инде аны сайлап алып, ул шул ук көнне тәрәзәсез студияда котлаулар яздырган. Без инде моны күп тапкырлар сөйләп киткән булды, Айгөләйме? Хәзер аны сөйләп тормыйк инде. Аны сөйләмибез, бүгенгесен мин монда басып тора идем. Роза, сезнең турда сәхнәдә сөйлисез, монда диделәр митем. Әйе, дидем дә инде, нәрсә диям тагын. Бүгенге программаның режиссеры да бит әле син Айгөл, шуның турында сөйләшик әле. Ничек сиңа бирелде бу эш? Безнең белән эшләү гомумән команда белән җиңел булдымы сиңа? Юк, безнең команда искиткеч бит инде, Роза. Үзең беләсең, команда безнең искиткеч шәп команда. Беләсең, мин нәрсәне менә кичә бүген уйладым. 16, 10, 12, 13 ел элек бит инде бу концертларны без шулай эшлидерик. Әмма ләкин мин шуңа ушым китә. Үзем режиссер, үзем сценарист, үзем артистларны чакырам. Белешәм, шушы көнгә алар шушы концертка килә алалармы? Нинди җырлар җырлаячаклар? Техник як, сәхнә, ут куелышлары, тавыш, барсында бер үзем эшлидерим. Хәзер нәрсә инде? Хәзер концертны җыясы гына бар, команданы җыярга кирәк. Һәм бетте, ул вакытта бөтен әйберне мин бер үзем эшлидем. Менә мин шуңа ышана алмыйм. Ничек шуны аткарып чыгардым икән димен.
Аның җавабы яшьлектер инде, яшьлек булгандыр инде, энтузиазм булгандыр инде. Бүгенге концертка килгәндә менә миннән сорыйлар, дулкынланасыңмы дип. Дулкынланам үзем өчен түгел, хезмәттәшләр өчен, сезнең өчен. Мин бит үзем сәхнәгә чыкканда нишләремне үзем беләм, яхшы аңлыйм. Хезмәттәшләр ничегрәк менә шушы җирне эшләп чыгардылар икән дип мин борчылам. Шуңа күрә белмим, ахырда карарбыз, эфирдан карарбыз, концертны җыйгач карарбыз, нәрсә килеп чыкканын, тамашачы нәрсә әйтер, Айгөл Габдуллина ниндирәк режиссер икәнен мин аны әйтергә тиеш түгел, аны безнең җитәкчеләр һәм тамашачы әйтер дип уйлыйм. Беренче генә концерт түгел дә соң бу, әмма ләкин менә башка концертларны мин менә булай эшләргә телим. Үзем алып бармыйм, үзем җырламыйм, концертны гына җыям, концертны режиссировать итәргә дигән әле уйга килдем. Нинди нәтиҗәләр әйме күңелгә килеп китә шушы эш процессы вакытында. Чынлап та бүген Айгөлнең җилкәсендә бик зур бурычлар. Ул алып та бара, ул җырлый да, ул чынлап та безне дә контрольдә тәртиптә тота, режиссура һәм сценарий өчен дә җаваплы, артистларның чыгышы вакытында барсы да. Ул бит менә сценарийда дилә безнең. Диләбез булганда бар да яхшы. Сез бар, техник яктан безнең кызлар, Розали, Руслан барсы да бар. Шуңа күрә без рәхәтләнеп эшлисең, җайлап рәхәтләнеп эшлисең. Һәр кешенең характерын беләсең, һәр бер кешенең күңелен беләсең. Шуңа күрә бар да җайлы. Рәхмәт сезгә, сез мине аңлаганыгыз өчен һәм без бергә тату булганыбыз өчен. Без команда. Рәхмәт. Рәхмәт үзеңә Айгөл, безне җыеп тотканың өчен. Үзегезгә рәхмәт, тамашачыларга рәхмәт. Авызлардан сулар килә төшсә искә. Онытырлык түгел аның тәмен киштә. Сертип кенә тапшыру Туган тел телеканалының туган көннәр репортажын дәвам итә. Өр-яңа җырын бүләк итте безгә әле Наил Шаймарданов. Хәерле кичләр, Наил абый. Роза, хәерле кич. Табадан гына төшкән җырыгызны сез бүләк итеп алып килгәнсездер инде бүген безнең бәйрәмебезгә, шулай бит? Әлбәттә. Бүген беренче тапкыр җырладым, рәхәтләнеп үзебездә, Уфабызда. Шуңа күрә шушындай бәйрәм көнне ниндидер яңа җырны бүләк итәсем килде инде. Әле бит әле ул менә ниндидер икеләнү хисләре дә уятадыр, әйме? Тамашачы гадәттә өйрәнгән, күнеккән таныш җырны җылырак һәм тизрәк кабул итәргә. Яңа җырны барыр да бит әле уйланыбрак кабул итәләр. Теге юат бит әле улар өчен. Сезгә ничек булды соң бүген? Шушы энергетиканы тамашачыдан ничек итеп тойдыгыз бүген? Энергетикасы нык көчле, чөнки сүзләре бик матур. Бу һәрбер кешегә дә кагыла торган сүзләр, бала шәкипи. Әйбит, шуңа күрә ул син ир баламы, хатын кызмы дип әйтәсем килә. Дусларым ишеткән, дусларым шушы җырны бөтенесе әйттеләр. Наил абзый, менә бала чакларыбыз искә төште дип әйттеләр. Шуңа күрә мин уйлыйм инде җырны кабул итәрләр дип ышанасым килә. Беренчедән, икенчедән, өченче көнне генә махсус мин радиога бирдем яңгыратырга. Көнне буена яңгыраталар шушы җырны. Чөнки безнең халык бит радионы тоже ярата тыңларга. Шуңа күрә мин әйтәм, бүгенге концертка килгән тамашачылар, барбыр ишеткән булып килсеннәр дип әйтәсем килде. Беренчедән, икенчедән барбыр әйтәм бит, сүзләре гади, халыкчан. Шуңа күрә менә шушы җыр белән котларга булдым. Туган тел телеканалын. Бик зур рәхмәт, Наил абый. Гомумән тормышта сез кайсы артистларның җырларын аеруча яратып тыңлыйсыз? Бармы сезнең шундый мизгелләр менә сагынып китәсез сез берәр җырчының җырларын, шуны тиз генә куясыз, тыңлыйсыз? Гомумән сезнең плейлистыгыз ничегрәк һәм ниндирәк икән? Роза, дөресен әйткәндә мин ничегрәк әйтим икән? Менә хәзер мин бөтенесен дә яратам, бөтенесен дә хөрмәт итәм. Беркемгә дә начарлык итмим дә, уйламыйм да. Дөресен әйткәндә тыңлаганда тыңлыйм инде. Болай менә конкретно менә шушы дустымны яратам дип әйтә алмыйм. Тыңнарга яратам. Тыңнарга, аңладым. Тыңлыйм бөтенесен дә, но фикерем үзем белән калсын, ярамый. Шуңа күрә хөрмәт итәм, яратам. Менә бирелеп, менә махсус әйбит. Менә шушы җырчыны тыңлыйм дип, юк, мин бөтенесен дә бер тигез күрәм. Бик зур рәхмәт сезгә, Наил абый. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Туган тел телеканалына туган көне белән нинди теләкләр әйтер икән Наил Шаймарданов? Туган тел телеканалында эшләгән дусларым өчен күңелдән кутладым. Хәзер дә менә котлыйсым килә, камерага карап. 16 ел бер караганда күп тә түгел, әз дә түгел дип әйтәсем килә, чөнки шуннан да күпме эшләр эшләнә, күпме тир түгелә, күпме шәхесләр табыла дип әйтәсем килә. Зур рәхмәт, кадерле дусларым. Иң беренче булып яктыртып, менә мин композитор буларак җырларымны тамашачыларга ишеттергәнегез өчен чын күңелдән котлыйм сезне бәйрәм белән. Юбилейлар тиздән булсын иде, безнең халык моңлы булсын иде, концертларга йөрсен иде. Чын күңелдән котлыйм, озак еллар яшәсен туган телебез.
Назу ялкынны дулкыннарда Туган тел телеканалының 16 яшьлек туган көненә багышланган тамашаның беренче бүлеге тамам. Димәк, инде сертификат тапшыруда үзенең репортажының бары тик беренче бүлеген генә тамамлый. Һәм инде төгәл бер атнага гына дусларым, сезнең белән сау булашан мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Күңелләрегездә һәр көнне Туган тел телеканалындагы концерттагы кебек матур позитив дулкыннар тантана итсен дусларым. Яратабыз сезне, хөрмәт итәбез.